Эфирда Татарстанның көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шефигуллина. Исәнмесез бүгенге программада. Мажаралар тәмам. Әлмәт полиция хезмәткәрләре наркотик таратучыларны тоткарлаган. Егетләр күрше төбәктән килеп акча эшләмәкче булган. Җинаять нечкәлекләре. Фаҗигаләр булмасын, иң мөһиме ашыкмаска, якка карарга һәм яктылык кайтартучылардан файдаланырга. Фликерларны Әлмәт җәяүләренә тараттылар. Шигырьләр һәм җырлар өчен тәм-томнар, әйтелгән һәркемгә квест, бәйрәм маршруты һәм бүләкләр. Кыш бабай үз ярдәмчеләре белән Әлмәт халкына һәм кунакларга кызыклы программа әзерләгән. Саратовларның Әлмәттәге гаҗәеп маҗараларын җирле полиция хезмәткәрләре тикшерә. Күрше төбәк егетләре наркоконтроль оперативникларының игътибар үзәгенә эләккән. Хокук сакчыларының тентүе вакытында фатирда ярты килограммга якын көчле наркотик табылган. Суд тоткарлаучыларны гаепле дип тапса, аларга 20 елга кадәр иректән мәхрүм ителү куркынычы яный. Магазин искал. Какой магазин искали? А? Какой магазин искали? Продуктовый. Тоткарланучы шулай дип аклана. Тик полиция хезмәткәрләре башкача фикер йөртә. Хокук сакчыларына Әлмәт территориясендә наркотиклар тарату белән шөгыльләнүче яшьләр төркеме турында хәбәр килә. Әлеге мәгълүмат тикшерелә башлый. Башта Саратов өлкәсенең Маркс шәһәреннән килгән 3 ир-ат артыннан күзәтү алып барылган. Соңыннан полиция хезмәткәрләре хокук бузучыларның фатирларына да күз сала. Эшкә ФСБның Әлмәт идарәсе хезмәткәрләре дә кушыла. Хокук сакчылары берничә төргәккә тап булган. Экспертизалар моның мефедрон булуын ачыклаган. Гомумән 450 грамм тыелган мәддә тартып алынган. Әлеге күләмне акчага күчерсәң, җинаятьчеләр 2 миллион 205 мең сум табыш алырга исәпләгән. Тоткарланучылар сүзләренчә, аларга интернеттан наркотик закладкалар салучы булып эшләү тәкъдиме килгән. Атнасына 100 мең сумнар тирәсе хезмәт хакы булыр дип ышандырганнар. Моның өчен алар Әлмәткә килеп, күрсәтелгән урында наркотикларның зур партиясын алып, мәддәләрне кечкенә төргәкләргә бүлеп, закладкалар ясарга тиеш булган. Фатирда шулай ук үлчәү, төрле төстәге тасма, респиратор һәм 5 бармакчылар табылган. Хокук сакчылары җинаять эше кузгаткан. Ярактан ук күренеп тор. Киләсе сюжетыбыз геройлары әнә шундый девиз белән акциядә катнашучыларны сәламләде. Әлмәтнең иң җанлы кизүчләренең берсендә студентлар, автоинспекторлар һәм юл хәрәкәте иминлеге белгечләре җәяүләргә фликерлар таратты. Экспертлар фикеренчә, яктылык кайтартучы элементларны куллану җәяүләрне бәрдерү проблемасын юк итәргә мөмкин. Акциягә безнең иҗат төркеме дә кушылды. Вот сейчас тема темное время. Наверное, скорее всего. Нет. Мы хотим вас сделать заметным. Хәрәкәттә бәрәкәт. Эльвира Габделбариева күбрәк җыяу йөрергә тырышам. Сәламәтлек турында кайгыртканда, юл йөрү кагыйдәләре турында унтмаска кирәк ди ул. Юлларда һәркем үзе өчен җаваплы. Иногда и пешеходы все время торопятся куда-то, да, так посмотрели, вроде красный цвет. Кай вакыт җәяүләр дә каядыр ашыга һәм еш кына кешеләрнең светофорда, зебрада булмаган урыннарда юл кичкәннәрен күрергә туры килә. Часто переходят, где не светофоры, где нет там зебры. Эльвира белән юл хәрәкәте иминлеге белгечләре дә килешә. Бирәк тә зур хәрәкәт булганда ашыгырга кирәкми. Белгечләр Әлмәттә берничә проблемалы участокны билгели. Ленин һәм Пушкин урамнарының киселеше шундыйлар исемлегенә керә. Вот именно здесь Нәкъ менә мондагы җәяүләр кичүе бик куркыныч санала. Беренчедән, ул җайга салынмый. Икенчедән, Пушкин урамыннан бирегә машиналар борыла. Һәм шул рәвешле җәяүлем үзенә күрә бер тузакка эләгергә мөмкин. Мондый очракта фликерлар ярдәмгә килә ала. Төрле форма һәм зурлыктагы яктылык кайтартучы элементлар кешене тагын да ерактанрак күрсәтергә сәләтле. Фликерлары булмаганнарга яктылык кайтартучы элементларны «Засветись» акциясендә катнашучылар өләште. есть ли на вас свет возвращающий мир? Наверное, нет. Знаете ли вы, что нужно быть заметным на дороге? Да. Гүзәл Вәлиевага да фликерләкте. Ул көн саен берничә чакрым юл үтә. На каком вам переходе переходить безопаснее дорогу? На регулируемом или на нерегулируемом? Киләнә торган кичүләрдә миңа юл аша чыгу уңайлырак. Якында гына җайга салынган кичү булса, мин шунда барам. Миңа калсам, андый урыннар куркынычсызрак. Не знаю, может, боюсь, что проморгаю. Ул бәхеткә юл транспорт хәрәкәтендә дә катнашмаган, фаҗигаләрдә шаһит та булмаган, ләкин алар турындагы язмаларны даими рәвештә интернет челтәрләрендә күреп торам. Ел башыннан районда җәяүләрне 42 тапкыр бәрдергәннәр, 2 кешенең гомере өзелгән. Юл тәртибе сакчылары статистикасы буенча күпчелек вакыйгалар төнлә теркәлгән. Бу юлы автоинспекторлар һәм юл хәрәкәте иминлеге хезмәткәрләренә бердәм Россиянең яшь гвардия активистлары кушылды. Алар бергәләп 30дан артык шәһәр кешесен ерактан күренеп торучыларга әверелдерделәр.
Заманча мәктәп илкүләм проекты ярдәме белән Кызыл Яр урта мәктәбенең цифрлы һәм гуманитар профильле үсеш ноктасы үзәгендә укучылар 3D принтерны үзләштерү мөмкинлегенә ия булды. Аның ярдәмендә малайлар һәм кызлар төрле предметлар, макетлар ясыйлар. Проект 2019 елдан тормышка ашыла. Яңа ел чыршысын урманга бармыйча гына ничек ясап була? Идир Сайфуллина белеп кайтты. Әйдә, менә бу детальне аркылы иттереп өстенә куябыз. 3D модельләрне проектлау һәм тормышка ашыру укучылар өчен гаять мавыктыргыч, чөнки заманча тормышта 3D моделләштерү буенча белем алу мөмкинлеге зур. Ул күп кенә һөнәрләрдә, шул исәптән техник өлкә һөнәрләрендә һәм белгечлекләрендә кулланыла. Үсеш ноктасы түгәрәкләренә 1 класстан 9 класска кадәр балалар йөриләр. Балалар анда 3D моделирование белән шөгыльләнәләр. Виртуальный һәм өстәмә реальность белән эшлиләр. Төрле роботларны программировать итәргә өйрәнәләр. 6 сыйныфта укучы Эмиль Габидуллин инде 2 елдан артык 3D моделләштерү серләрен өйрәнә. Үзе үк модельләр уйлап таба, аларны ясый һәм укытучысы Лилия Инсапова җитәкчелегендә 3D принтер ярдәмендә ясап чыгара. Мин башта Tinkercad программасына кереп, проект ясадым. Шул проектта башта конустан шундый форманы ясадым. Аннан соң формага инде уенчыклар куйдым. Һәм аннан соң аны 3D принтердан чыгардым. Укучылар өчен моделләштерү дөньясы кызык. Алар шунда ук үз эшләренең нәтиҗәсен дә күрә. Бу безнең 3D принтер. Монда хәзер Карбабайның фигуралары бастырылып чыга. Ул фигураны бастырыр өчен әлеге вакытта ак пластик кулланыла. Шулай итеп укучылар 3D принтер ярдәмендә яңа ел композицияләре, төрле биналарның макетларын ясаганнар. Менә бусы безнең Көлшариф мәчете. Казанда Кремль проектыннан алынган инде ул. Моның һәрбер өлеше аерым башта макет ясап, аны бастырып, берсен ябештырып, монда төрле пластиктан, төрле төстә пластиктан ясалган ябештирелгән һәрбер өлеше. 3D моделләштерү белән бер рәттән укучылар виртуаль чынбарлыкны да үзләштерәләр. Киләчәктә катлаулырак һәм кызыклырак макетлар булдыру өстендә эшлиләр. Индира Сайфуллина, Булат Минхаҗев, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре. Бер бүлмәдә 50дән артык яңа ел гүзәле. Зәйдә чыршы күргәзмәсе ачылды. Гади агачлар урынына биредән картон, җеп йомгагы, мамык, кәгазь, кабырчыктан салган эшләнмәләр тәкъдим ителә. Үзгә чыршыларны кем иҗат иткән? Адилә Борһанова белә. Субух Рафиков исемендәге үзәк китапханәгә килүче һәркемне фойеда урын алган чыршылар күргәзмәсе таңкалдыра. Яңа ел чыршылары вакыты дип исемләнгән шәһәр конкурсында мәктәп укучылары балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр ясаган 50дән артык эш тәкъдим ителгән. Балалар ясаган чыршыларның төрлелеге сокландыра. Һәр эшнең фантазия һәм зур тырышлык белән башкарылуы күзгә ташлана. Үз эшләрендә нинди генә материал кулланмаганнар. Чыршылар гадәти түгел, бер-берсен кабатламый. Кыңгырау чәчәк балалар бакчасы коллективы әлеге бәйгенең гран-при иясе. Алардан иң күп чыршы кабул ителгән. Мы каждый год принимаем участие. Без әлеге күргәзмәдә һәр ел катнашабыз. Ата-аналарга аларның хезмәте, иҗаты һәм дәрте өчен зур рәхмәтемне белдерәм. Огромное. Шәһәр конкурсына нәтиҗә ясалып, җиңүчеләргә дипломнар һәм татлы бүләкләр тапшырылды. Яңа ел чыршылары вакыты күргәзмәсе үзәк китапханәдә 13 гыйнварга кадәр дәвам итәчәк. Адилә Борһанова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре. Әлбәттә, Кыш бабай резиденциясе ачылды. Хәзер балалар үз сәләтләрен тәм-томнарга алыштыра ала. Аларның әти-әниләрен һәм гомумән теләгән һәркем өчен тылсымчының ягымлы ярдәмчеләре традицион квест әзерләгән. Катнашучыларга призлар алу өчен бәйрәм мәйданчыклары буйлап узарга туры киләчәк. Квест маршруты һәм Кыш бабай йорты турында тулырак мәгълүмат киләсе сюжетта. Бер шигырь өчен бер кәнфит. Кыш бабай кунакларына шундый алыш-биреш тәкъдим итә. Резиденция ачылу белән бинага балалар да, өлкәннәр дә агыла башлады. Кар бабайлар һәм яңа елның төп тылсымчысы җырлар һәм шигырьләр тыңларга кереште. Зимой и летом стройная, зеленая была. Кыш бабай йорты яңа ел каникуллары дәвамында ачык булачак. Резиденция нәкъ үзәктә, Нефтчеләр мәйданында, шәһәрнең төп чыршысы янында урын алган. Валерия Мөхәммәдиева Әлмәткә ел саен Санкт-Петербургтан килә. Ханымның тормыш иптәшенең туганнары биредә яши. Әлмәттә ул каникул дәвамында балалары белән ял итә. Әлбәттә, иң яратып йөри торган йортка Кыш бабай резиденциясенә дә кермичә калмыйлар.
Татнефть исә традицион квестны ачык дип игълан итә. Яңа ел уены шәһәрнең 13 ноктасын һәм районның бер өлешен үз эченә ала. Шулай итеп, катнашучылар Каракүз скверынан Түбән Мактамага кадәр сәяхәт итеп чыгарга тиеш. Моның өчен телефонга махсус кушымта урнаштыру зарур. Анда квест бүлегенә күчәргә һәм 13 урында QR-кодлар җыеп алырга кирәк. Катнашучылар кушымта аша һәр урында яшерелгән барлык QR-кодларны төшереп ала икән, маршрут пунктлары үткән дип санала. Нәтиҗәне 14-нче финиш ноктада Кыш бабай резиденциясендә күрсәтергә генә калачак. Анда катнашучыларны яңа ел лотереясы көтә. Яңа ел квестында теләге булган һәркем 8 гыйнварга кадәр көндезге сәгать 12-дән алып кичке 7-гә кадәр катнаша ала. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар безнең сайтыбызда урнаштырыла. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.